Мин халкымның шәшкә күңеленнән бал кыртадай энҗе җыямын, җыямын да җанлы энҗеләрдән хуш исле бер кәрәс кыямын. Шуңа да мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көчле дә ул, бай да, ягымлы да, кәм күрәр тик аны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, аннан башка минем илем юк. Илен сөймәс кенә телен сөймәс, иле юкның гына теле юк. Анам теле миңа шәшән теле, аннан башка минем халкым юк. Йөрәгендә халкы булмаганның, кеше булырга да хакы юк.